Жәмих мәчетінің урынығына билгеле булса, Питереч районының Яңа Шигали авылында Габдрахман ибн Гауф исемендәге мәчетен тантаналы рәвештә ачылу мәрәсиме узды. Рамазан аена бүләк буларак ачылган мәчеттән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әшһәду ан ла 16 ел Питереч төбәге мөхтәсибе булып эшләгән Вәгыйс хәзрәт Хатин Званка авылынан алып Пановкага кадәр иман йортлары төзербез дип хыялланган идем. Барысы да чынга ашып килә. Бу 21нче мәчет дип шөкер итә. Менә шушы мәчетне төзелүдә башыннан алып ахырына кадәр эшмәкәрләргә, әбүнәчеләргә, инде бөтен татар халкыбызга мәчетебез булсын Яңа Шахкалида дип, динебез өчен гыйбадәт кылыр өчен бөтен халкыбызга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хезмәтенә күрә хөрмәте, рәхмәт сүздә генә калмады, хат итеп тә тапшырылды. Яңа мәчеткә мөселман өммәтенең бөек сахабәсе Габдрахман ибн Гауф исеме бирелде. Дөрес, әле рәсми рәвештә эленмә тактасы юк. Ишек алларында рәткә китерәсе бар, алары киләчәк эше. Яңа мәчетнең имам хатибының максатлары зурдан, җиң сызганып эшләргә әзер. Рамазан айы беткәннән соң, Алла бирсә, балалар җыя башлаячакбыз, иртәнге якта балалар җыеп, инде 3 яшьтән 6-7 яшькә балаларны җыеп монда дәресләр уздырачакбыз, Алла бирсә, аннар инде мәчет янында курслар ачылып җибәреләчәк, балаларга да, яшьләргә дә, барысына да, кызларга да аерым, ятларга да аерым, бөтенесе иншаллах стабильно эшли торган мәчет булачак, Алла бирсә. Яңа гыйбадәт йорты үзенә бер юлы 400-гә якын кешене сыйдыра ала. İnşallah bu мәчет бик көчле булачак. Мондагы җомгада катнашучы җыелган җәмәгатьнең күпчелеге яшьләр. Менә бу да бик зур күрсәткеч, 95% монда яшьләр. Күпчелек яшьләрдән торган мәхәллә халкынан тыш мәчет ачылышына, беричтан җомга намазына Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров, район администрациясе, мөхтәсибәт вәкилләре, иганәчеләр килгән иде. Кемнән дә булса рәхмәт көтеп түгел, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен булырга тиеш икән. Моңа кадәр дини гыйбадәтләрне һәм йолаларны башкару өчен мөселманнар 5 чакрым читтә урнашкан күрше авыл мәчетләренә йөрергә мәҗбүр иде. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.